Эфирден алыклар вакыты студияда Лина Хәсәншина. Узган елда авыллар нинди үзгәрешләр кичергән? Әлмәттә вәгазь бәйгесе узды. Азнакайда креатив шананы сайладылар. Республикада урнашкан салкыннар әле дәвам итә. Бүген термометр күрсәткечләре 36 градустан түбән күрсәткән урыннар да бар иде. Салкыннарга бәйле рәвештә мәктәп укучыларының кышкы каникуллар рәсми рәвештә 2 көнгә озайтылды, дип хәбәр итте Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы. Ведомство мәктәп дәресләренең кайсы очракларда үткәрелмәвен дә искә төшерде. Авыл мәктәпләрендәге башлангыч сыйныфларда дәресләр 23 градус салкын булганда, шәһәр мәктәпләрендәге башлангыч сыйныфларда һәм авыл мәктәпләрендәге 5-9 сыйныфларда 25 градус салкын булганда үткәрелми. Шәһәр мәктәпләрендәге 5-9 сыйныфларда 27 градус салкын, авыл мәктәпләрендәге 10-11 сыйныфларда 30 градус салкын һәм шәһәр мәктәпләрендәге 10-11 сыйныфларда 32 градус салкын булганда дәресләр булмый. Татарстан гидрометео үзәге фаразлары буенча республикада һава температурасы урыны белән 41 градуска җиткән районнарда булган. Якын арада һава торышы җылынуга таба бара, дип фаразлый синоптиклар. 2022 елда Татарстан хуҗалыкларында 2 миллион 10 мең тонна сөт җитештерелгән. Республика тарихында мондый еллык күрсәткечкә беренче тапкыр ирешелде, дип хәбәр итә Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров сүзләренчә, моңа 22 югары технологияле сөт комплексын төзү һәм аларны файдалануга тапшыру ярдәм иткән. Төзелгән комплексларны тутыру һәм көтүне яңарту өчен республикада 19 мең баш югары нәтиҗәле нәсел тоналары кайтарылган булган. Шул исәптән Әлмәт районы Токарликов җәмгыятендә эшләүче яңа сөт җитештерү комплексына да. Моннан тыш республиканың 18 районында терлекләрне баланслы тукландыру өчен 38 азык үзәге төзелгән. Җаббаров сүзләренчә, быел сөт җитештерүне 1,5%-ка, ит һәм йомырка җитештерүне 1%-ка арттыру планлаштырыла. Моннан тыш планда 25 сөт комплексы һәм 22 азык үзәге төзү. Авыл хуҗалыгында яңа төзелеш, авыл халкына өстәмә эш урынында республика авылларының бюджет тулыланылышы да дигән сүз. Әлбәттә, шуңа авылларның социаль үсеше төзекләндерүен дә өстәргә була. Узган елда Әлмәт районы Елхавай авылында төзекләндерү эшләре планга куелганча дәвам иткән. Бу хакта тулырак Рәдифә Нугманова белеп кайтты. Елхауга кышкы каникул чорында барып ирештек. Бәйрәм булгач, бәйрәм булсын дигәндәй, быел биредә беренче тапкыр авыл йортлары бизәлешенә бәйге игъланкан булганнар. Шуңа күрә авыл башлыгы Алмаз Хәсәншин бик теләп уңган авылдашларының уңышлары белән бүлеште. Авыл халкының уңышы бу бизәлеш белән генә чикләнмәй әлбәттә. Биредә ел дәвамында ярыйсы зур күләмдә төзекләндерү эшләре башкарылган. Юллар тәртипкә китерелгән, парклар корылган, чишмәләр төзекләндерелгән. Авылның төзеклеге ул әле Татарстан нефтьчеләренең зур тырышлыгы да. Нефтьчеләрнең файдасы һәрбер өлкәдә инде. Бөтен эшләребез безнең алар белән зур эшләр нефтяниклар белән башкарыла. Суларны әйтеп үткән идем инде, суларны нефтяниклар белән үткәрдек. Башнялар куелды, скважина безгә бүләк иттеләр нефтяниклар. Менә бу бүгенгесе үткәрелә торган бәйрәмдә нефтяниклар бүләге ул безгә Спартакиадага бүләк иткәннәр иде. Менә без аны хәзер дә рәхәтен күрәбез. Үзара салым программасы нигезендә быел 3 километр юл салынган. 3 километр чамасы озынлыкта үзе сүнеп үзе кабына торган электр линиясе яңартылган. Самовложениега, үз салымга инде Аллага шөкер 3 ел җыеп, без трактор МТЗ-82 алу вакытына ирештек. Аны ул гына да түгел, анарга быел кар кирәкләр алдык, арба алдык, Аллага шөкер. Эшне башкардык. Уйлаган бөтен эшләребезне Аллага шөкер 22 елга куелган планнарыбызны барсын да эшләдек. Елхавайлылар берләшеп яшәргә гадәтләнгән. Биредә авылда төпләнеп алган якташларына читтә яшәүчеләр гел ярдәм итеп тора, ди авыл җирлеге башлыгы. Үзләре авылда тормасалар да шундый ярдәм итеп торалар. Зур уровеньда үткәрерлек ясап безгә булышалар, Аллага шөкер. Казаннан артистлар кайта, үзебезнең авылдаш җырчыларыбыз бар уже. Алар һәр вакыт булышып торалар. Исемнәрен барсын да әйтеп бетерә алмыйм инде бу кыска гына арада. Алар бик күбе, тагын да күбрәк булсыннар идиләр. Елхауй авылын төзекләндерү программасы киләсе елга да дәвам ителәчәк, ди авыл җитәкчелеге. Биредә иң мөһиме су линияләрен алыштырып бетергән һәм шуңа өстәп калган юлларны ремонтлау планга кертелгән. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәренең яшьләр үзәге бинасында беренче мәртәбә татар телендә әйтер сүзем бар исемле вәгазь бәйгесе үткәрелде. Әлмәт районы мөхтәсибәте оештырган чараны безнең хезмәттәшебез дә күреп кайтты. Сүз Инҗи Хәсәншинага. Гыйлемнең иптәше кем? Гыйлемнең иптәше гыйбадәт.
Вагас осталыгы буенча бәйге 4 номинацияда үткәрелде. 9-12 яшьлек балалар, 13-17 яшьтәге кызлар һәм егетләр, 18 яшьтән алып өлкән кешеләргә кадәр аерым номинациядә хәзрәтләр, мөгаллимнәр, мөгаллимәләр һәм абыстайлар катнашты. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым заллар булдырылды һәм аерым жюри эшләде. Безнең өчен бик мөһим иде, әлбәттә ки, иң әввәл кешеләрдә дингә карата уңай мөнәсәбәт булдыру һәм уяту, җәлеп итү, һәм дә инде икенчедән татар телебезне әлбәттә ки саклап калу максатында без инде күз алдында тоткан идек. Һәм шулай ук инде әлеге чара ул үзенә күрә милләттәшләребез белән, дин кардәшләребез белән очрашып, бергәләшеп, инде тәҗрибә алмашып, бер-беребезне үгетләп, насихатлап, менә шундый милли, дини мөхиттә оештырылды һәм узды. Әлмәтлеләрдән тыш чарага мөслимнән дә дини кардәшләребез килде. Мондый бәйгеләргә инде булдырылган кадәр катнашырга тырышам, чөнки бүгенге көндә дини тормыш ул бик актуаль тормыш, чөнки дөрес юлга кертүче бердән-бер юл дин. Бәйгедә катнашучылар өчен темалар алдан билгеләнгән иде. Жюри шулай ук вагазның эчтәлегенә, кыска вакыт эчендә теманы ачып бирүгә, Коръән аятларын һәм хадисләрне дөрес куллануга, сүз осталыгына игътибар итте. Нәтиҗәдә җиңүчеләр һәм призлы урын алучылар, спонсорлар һәм Әлмәт мөхтәсибәте тарафыннан әзерләнгән бүләкләргә ия булдылар. Чара ахырында мөслимнән килгән Рифат хәзрәт Сибгатуллин барча мөселманнарга вагаз сөйләү буенча мастер-класс үткәрде. Энче Хасан Шына, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. 2023 ел айрым әлмәтлеләр өчен бәйрәмнән башланды. Әлмәттә яшәүче Зоя Степановна Царевага 100 яшь тулды. Юбилярны район җитәкчелеге дә тәбрикләде. Ленинград финанс-икътисад институты студенты булган Зоя Цареваны 1941 елда бухгалтер итеп колхозга эшкә билгелиләр. Сугыш елларында төбештән тыш фронтовиклар өчен оек башлар, перчаткалар, бияләйләр бәйләгәннәр. Атлар өчен дирбия тиктек дип искә ала Зоя Степановна. Сугыштан соң Зоя Степановна кияүгә чыга һәм Әлмәткә күчеп килә. Бирдә ул озак вакытлар шәһәр ашханәсендә баш бухгалтер булып эшли. Ознакай шәһәренең Ишкәев исемендәге ял паркында бизәлгән чаналар бәйгесе узды. Ел сайын күпләр көтеп алган креатив чаналар фестивале бу елда зур бәйрәмгә әйләнде. Анда авыл җирлекләреннән, Актүбә бистәсеннән һәм оешма предприятиеләрдән барлыгы 38 команда катнашып үзләренең оригиналь чаналарын тәкъдим иттеләр. Бу хакта тулырак Илмира Шәрифуллина. Ярышларны ачып район башлыгы Марсель Шайдуллин һәр катнашучыга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Командалар әзерләнеп килгән, шуңа аларга барысына да уңышлар телибез. Һәм инде күтәренке кәеф, менә күрәсез, күпме халык җыелган. Чараның мәртәбәле кунагы Татарстан Республикасының Иҗтимагый палатасы рәисе һәм Татарстан хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы җитәкчесе Зилә Вәлиева азнакайлыларны сәламләп, монда яшәүчеләрнең талантын, тырышлыгын ассызыклады. Мин күп чаналар карап чыктым, барысы да шундый креатив, уйланып эшләнгән, ләкин берсенә исәпкә алмыйча булмады. Шуннан да бүген азнакайлылар да, бүтән Татарстанлар да өмет итеп яшәгән, теләкләрен төялгән чана кебек күрелде ул миңа. Конкурс шартлары буенча чананы кулдан ясарга, кызыклы итеп киенергә, команда белән таныштырырга һәм чана белән мөмкин кадәр озынрак юл узарга кирәк. Чаналарның ниндие генә юк. Картон, фанера, колайдан ясалганнары. Чаналарда куяннарны да, кыш бабайны да очратырга була. Исәп инде җиңәргә, быелгы яңа еллар уңышлы булсын, илләр имин булсын, сау-сәламәт булыйк, районыбыз шулай алда барсын. Шәһәрнең гимназия коллективы агачтан танк ясап, аңа Алга дип исем биргәннәр. Аларның чанасы быелгы бәйгенең гран-при иясе булды. Ну что, друзья, номер 44, вот такой мощный танк у нас есть. Üçüncü
Беренче урынны үзара Азнакай сәнгать мәктәбе, Җиңү бистәсе һәм Ирекле авыл клублары, Яңа юл бистәсе командалары бүлеште. Район үзәк сырхауханәсе, Актүбә бистәсе командалары һәм Урманай авыл клубы икенче урынны яуладылар. Тымытык һәм Сәпәй авыл клублары һәм Мәлбәгыш авыл җирлеге беренче урында булдылар. Фестиваль барлык катнашучылар өчен дә зур бәйрәмгә әйләнде. Балалар өчен күңелле уеннар оештырылды. Район үзешчәннәре күңелле чыгышларын бүләк итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Динә Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.